Году. Она Я тебя ищу, поэтому... Нәрсә тәкъдим итәсез? Халыкта ихтыяҗ бармы, кызыксыналармы? Без беренче чиратта сату эше буенча түгел, ә күргәзмә күрсәтергә дип килдек монда. Без музей-заповедник Казанский Кремль, Ислам мәдәнияте музееннан. Һәм без беренче чиратта Коръәннәрне күрсәтәбез. Коръәннәрнең төрлеләре бик эчтәлекле һәм бик матурлар алар. Алар төрле җирләрдә эшләнгән, Катарда бар, Әзербәйҗаннан, Палестинадан. Һәм алар күбесе Кол Шәрифкә бүләк ителгән Коръәннәр. Шулай ук сез монда бик матур менә уңган, мәсәлән, тәсхиб үрнәкләрен күрә аласыз. Ул безнең Иран мастерларыбызның эшләре. Һәм сувенирный продукция инде тоже ислам диненә кагылышлы. Халык бик теләп килә, аларга күбесенә шамаилләр кызыклы, мәсәлән, йортка ишек өсләренә эләргә, шулай ук магнитиклар алалар, аннары үзләренең исемнәре язылган тугрыларны шулай ук заказ итәләр. Бик матур эшләр шулай ук менә Сваровски кристаллары белән эшләнгән шамаилләр сатыла. Һәр кеше дә инде менә иң кызыксындырган әйбер ул. Менә сез беләсез, 9-12 гасырларда Испанияне мөселманнар басып ала һәм аны шулай итеп мөселман Испаниясе дип тә йөртәләр. Һәм шул чорда бик көчле дәүләт урнаша. Менә бу Коръән менә шушы 9-12 гасырларда басылган Коръәннең факсимиль изданиясе. Ул бик матур, ул бик матур бизәлгән һәм алтын белән йөртелгән.